той, сабан той, ойыннар тойы, тәм-тімнар күні. Тәм-тімнар әзгін астыңырақ бұлыр, ойыныбызны башласақ та бұладыр. Сәлем, достым, эфирда ұймақ тапшыру. Һәм біз башлайбыз. Командалар бірге келігіз. Сәлем-сәлемнер. Нишік кәйфләрігіз? Яқшы. Әйдегі сіздің білен танышып кетек. Сіздің командағыз исімі нешік? Торнадо. Не үшін торнадо? Демәк, сіздің ашылайтып бітірілген үшін сіздің исіміңіз торнадо деп аталы. Яқшы, шәп таныштық. Әміне күндәш команданың исімі нешік екен? Білегәлі сіздің командағыздың исімі? Арысланнар. Ох, бигірәк қорқыныш. Не үшін шушынды исімні саларға болдығыз? Чөнки біз қию, шитіз, һәм қорқу білмес. Әфәрин. Біздің не үшіндір тапшыру, біздің командалардың исемлері бик қорқыныш. Ойыны бұзда шындай болар ма? Тезден білер бі, сіз әзір ме? Әзір. Әзір болса, кеттік. Командалар, бүгінгі тапшыру біздің темасын аңлап алдығыз мәлі? Әйді. Аха, ненде тема біздің? Сабантуй темасы? Нешік аңлап алдығыз? Чөнки сіз башта Сабантуй турында шығышса едіңіз. Аха, міне нақшылай тез аңлап алырсыз деп ұлағайындық. Әйе, бүгінгі тапшыру біздің темасы Сабантуй болашақ. Һәм біз башлайбыз. Бірінші турда командадан бір кішіні сайлап алырға керек. Ләкин әгерда ол кіші егет кіші болса, яқшырақ болашақ. Сізге саларға уақыт береміз. Әзір ме? Әйе. Кімні сайладығыз? Біз командадан Ниязны сайладық. Әне үшін Ниязны? Чөнки біз бизәнгән. Әйе, нәқшының ішінде әгерда егетні сайласағы жеңілерек бұла деп әйткендім. Сіз кімні сайладығыз? Біз Рөстәмне сайладық. Әне үшін Рөстәмні сайларға болдығыз? Чөнки ул катыктан акча эзләде. Тез генә ойынның кагыйдәләрен аңлатып битәм. Аңлагансыздыр, без хәзер катыктан акча эзләячәкбез. Ләкин алай гына булмады, әле бик тиз генә эзли башламады. Сезгә хәзер әлеге перәвездән йөгереп менергә, катыкны алып төшергә, яңадан менергә, икенче катыкны алып төшергә һәм аннары гына эзләй башларга туры киләчәк. Аңлашылдымы, сорауларыгыз юкмы? Катыктан башлап саласыдыр бит инде. Әйе, башта салабыз, аннары эзли башлаячакбыз. Әйе, башта берсен алып төшәсең, аннары икенчесен алып төшәсең, аннары соңына салачакбыз аны савытларга. Сораулар биттеме? Сораулар бітсе, мен сізге хәзер команда берем, һәм сіз башлаячакбыз. 3, 2, 1, башлады. Алга, Нияз! Алга! Алга, арысланнар! Арысланнар, алга, алга! Нияз, Нияз, әйдә! Алга, тизрәк, тизрәк! Рөстәм! Нияз, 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 Нияз! Алга! Ура! Әйдә, тизрәк, Нияз! Китәбез, Нияз, әйдә, алга! Алга, Нияз, алга! Безләр янына якынларга киләбез. Нияз, Нияз, алга, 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 Нияз, әйдә, тизрәк! Алга, Нияз, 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 алга, алга, алга! Арысланнар, алга, әйдә! Нияз! Эзли дә башладылар. Тизрәк, тизрәк, тизрәк! Әйдә, Нияз, Нияз, йөзек ал! Сез белән әйдә, әйдә! Стоп, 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 стоп! Безнең Рөстәм бер акчаны тапты һәм безнең Нияз, китәбез, китәбез! Нияз булды. Безнең Рөстәм җитезрәк булып бер акча. Ничә сум чыгардың, Рөстәм? 5 сум чыгарды. Кефир эшкәч тәмле булдымы? Кефир түгел, катык ичте бит ул. Катык! Катык тәмлерәк ие? Катык тәмләк. Нияз, ничек булды соң катык? Авыр булдымы? Әйе. Нәрсәсе авыр булды? Иренгә шуа иреннән. Акча шуып китә инде. Син менә аңладыңмы соң катыкта ничә сум икәнен ятканнарын? Әйе. Ничә сумнары бар иде анда? 10 сум, 5 сум, Аха. 2, 1. Кызлар, үкенмәйсезме, нигә без катнашмадык микән дип? Юк! Хәзер менә киләсе уеннарда стратегияз ничек булачак? Ничек кемне сайлаячаксыз? Безнең девиз тормыштагы гел алга һәм гел алга. Алайса, шуңа күрә без җиңәбез. Димәк, без хәзер киләсе турга китәбез. Алдагы турда безнең торнадо командасы җиңде. Сезнең бердә кайфыгыз төшмәдеме? Юк. Менә сездән сорыйсым килә. Сез дөньяда иң тиз йөгерүче кешене беләсез микән? Болт. Каян беләсең? Ямайкада булган ие.
Димәк, син йөгерү белән кызыксынасың, һәм аның кем икәнен беләсең. Әйе. Ә сезнең ишеткәнегез юк? Юк. Менә алайса әйтеп китим әле, Усейн Болт 31 яшенә булуына карамастан, бик тиз йөгерүче, әлегә кадәр ул төрле рекордлар куя. Ләкин менә миңа бик кызык, әгәр дә ул капчык киеп йөгерсә, нәкъ шулай тиз йөгерер иде микән? Аңладыгызмы әлеге турда ни эшләячәкне? Алайса әйдәгез, командадан берәр кешене сайлап алыгыз, сезгә вакыт бирелә. Тизрәк йөгерә торган кешене сайларга тәкъдим итәмен. Булдымы? Әйе. Кемне сайладыгыз? Без Камиләне. Ничек Камиләне сайладыгыз? Ул безнең бик әйбәт сикерә. Әйе. Атаган нәрсәләр эшли безнең Камилә? Лида белә. Яхшы, сез кемне сайларга булдыгыз? Айгөлне. Нигә менә Айгөл сине сайларга булдылар икән? Белмим. Айгөл. Мин бик теләп бардым шуңа күрә. Димәк, син үзең чыктың менә минем сикерәсем килә дип. Курыкмыйсыңмы соң? Сикерә алырмын дип уйлыйсыңмы? Мин булдырам. Булдырасыңмы? Әйе. Алайса, Камилә, Айгөл, сезне капчыклар янына җибәрәбез. 1, 2, 3, һәм без башлыйбыз, кызлар. Айгөл, тизрәк, тизрәк, Айгөл, тизрәк, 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 Айгөл, тизрәк, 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 тизрәк. Үзегез күреп торасыз, әлеге турда да безнең Торнадо командасы җиңде. Арысланнар, нәрсә булды? Кая сезнең көчләрегез? Айгөл, нишләп сикереп булмады дип уйлыйсың? Башта мин бераз буталып чыктым һәм уңайсыз булды. Ә менә ничек сикерә кирәк капчыкта, син беләсеңме? Сикергәнем бар. Сикергән бар. Ә ничек менә син сикердең? Бер аяк белән, мә инде ике аяк белән бергәме? Аяк белән бергә сикердем. Сикердең. Ә безнең Камилә ничек сикергән иде микән? Без мин бу уенны Сабантуйда уйнаган бар. Һәм безнең команда бит гел алга бара. Ә менә син капчыкта ничек сикердең? Ике аяк белән сикереп бардым. Ике аяк белән сикердең. Ләкин көчләр тигез түгел. Ә менә алдагы турда без нинди күрсәткечләр күрербез икән? Командалар, сез әзерме киләсе турга? Әйе. Әзер булсак, киттек. Арысланнар, Торнадолар, менә сорыйсым килә сездән, ә сез сабан туйны яратасызмы? Әйе. Ә менә нинди уеннарны күбрәк яратасыз? Шилмәк вату. Тавын, Сугыша. тавын. Мин җыр бәйгеләрен күбрәк яратам, чөнки мин бик яратам сәхнәне, җыр, театр белән кызыксынам. Әле безгә җырлап та күрсәтәсең. Әйе. Әйдә, алайса. Сабантуй, сабантуй, уймакта бүген сабантуй. Әфәрин. Әгәр дә чын сабантуйда булсак, мин сиңа хәзер бер сабын биргән булыр идем. Әйе. Ә менә көндәш командага нинди уеннар күбрәк эшләр икән? Суташу. Тавын. Мин кызларны белмим, үзем көрәшне яратам. Аха, син Камиләне нинди уеннар яратасың? Мин биргә яратам. Әле бип күрсәтәсең безгә. Әлбәттә. Әйдә. Әфәрин. Менә сиңа икенче сөлге бирер идем. Сиңа сабын, сиңа сөлге. Үпкәләмисезме? Ярый. Әлеге турда катнашу өчен сезгә командадан бер кемне дә сайларга кирәк булмаячак. Аңлагансыздыр инде ни өчен? Чөнки кемдер катнашмый калды. Биргә килегез, кемдер катнашмады. Лиана, курыкмыйсыңмы әлеге уенда? Чөнки сез менә алдагы турларда әз генә җиңелеп килдегез. Бу турда бөтен җаваплык синең өскә ята. Курыкмыйсыңмы? Юк, мин курыкмыйм. Арысланнар шикелле, көчле һәм күңелле уен көтәм. Аха, менә әгәр дә бу турда җиңсәгез һәм киләсесендә дә җиңсәгез, сезнең әле җиңәргә барлык мөмкинлекләрегез бар. Менә ничек уйнаячаксың син әлеге турда? Кызык. Бөтен көчеңне биреп уйныйсың инде. Әлбәттә, әйе. Куркасыңмы көндәш команда? Юк. Ничек курыкмыйсың? Чөнки без алга барабыз. Алга барасыз. Димәк, син менә алдагы турларда сезнең командага җиңгәнгә әз генә курыкмыйсың инде. Әйе, бар шундый. Ә менә алдагы турларда син менә башка кешеләр катнашты, хәзер бөтен җаваплык синдә ятачак. Курыкмыйсың инде син. Бар әз генә. Менә ничек куркуны җиңәсең син? Карыйм да, барам да. Карыйсың да, барасың да. Әлеге турда катнашу өчен башта кем беренче катнашканны сайлап алырга кирәк була. Аңлыйсыздыр инде? Нишләрбез икән? Кем ничек сайлап алырбыз икән? Искә төште. Без хәзер сез белән кое, кагаз, кайчы уенын яшәбез. Уйнаганыгыз бармы? Әйе. Якынрак килегез. Кем өч тапкыр җиңә, шул беренче итеп башлаячак. Сез әзерме? Әйе. 1, 2, 3 башладык. Кые, Кагаз, кайчы. Яңаныбыз. Кые, кагаз, кайчы. Аха, яңадан уйныйбыз. Куеп җитешмәдең. Әйе. Кые, кагаз, кайчы. Нәрсә бу? Яңадан уйныйбыз. Куркасызмы? Башлыйсыгыз килми беренче, шулаймы аңламамчы? Кагаз, кайчы. Аха.
1-ге 0. Көйе, қағаз, қашып. 2-ге 0. Көйе, қағаз, қашып. Шулай иттереп безнең әйе торнадо командасы әлеге уенны башлаячак. Лиана син читтән карап күзәтеп тор, ничек көндәш команда уйный икән. Бәлкем стратегияларын да урлый аласың. Уйлап карап тор. Сез җанатачаксыз, көндәш команданы җанатарлар биргә килегез әле. Уенның кагыйдәләре сезнең белән бәйле, чөнки сез хәзер безнең Камиләнең күзләрен бәйләячәксез. Аха, аңа таякны да бирәбез. Айгөл безнең күзләрне бәйләячәк, әнияз син шул вакытта чүлмәкне яшереп куячаксың икенче җиргә. Ә сез җанатарлар үзегезнең Камиләгезгә әйтәчәксез уңга, сулга, турга һәм башкалар. Әгәр син, Камилә, чүлмәккә тиясең икән, көндәш команда тиз генә йөгереп килә дә синең яныңдан башыңны әйләндерә башлый. Әнияз шул вакытта чүлмәкне яшереп куя җиргә. Һәм нәкъ шулай итеп дәвам итә. Уенга барысы 1 минут вакыт бирелә. Әгәр дә син 15 тапкыр тиясең икән, ә көндәш команда 10 тапкыр тия икән, димәк сезнең команда җиңәчәк. Уенның тәртибе аңлашылдымы? Әйе. Алайса башлыйбызмы? Әйдә, Айгөл, күзләрне кысыбрак бәйлә. Ышанасызмы Камиләгә? Biz ышанып торабыз һәм көч тотабыз. Ярый. Менә ничек әйтәчәксез сез аңа? Икегез бергә кычкырып торачаксыз, әллә инде берегез генә нинди стратегия алып барачаксыз әлеге турда? Икебез катнашабыз инде, икебез бергә булышабыз. Ярый, хәзер карабыз. Син әзерме, Камилә? Күзләрне әйбәтләп бәйләделәрме? Күренмим бер нәрсәдә. Ярый. Айгөл хәзер сине әйләндерә башлаячак, ә шул вакытта Нияз чүлмәкне син күчереп куя алачаксың. Әйдә, башлыйбызмы? Әйдә, киттек. Ә мин шул вакытка карыйм, чөнки безнең барысы 1 минут кына вакыт бирелә. 1-2 киттек. Sok. Молодец. Булды, тиз генә Айгөл башын әйләндерә башлый, Әнияз чүлмәкне яшерә. Вакыт безнең бара 1 тапкыр булды. Аха, киттек. Озына уң якка. Сол якка. Сол якка. Оңара. Sok. Акта бар. Арка, сук. Оңа, сук, өдрәт. Суга. Sok. Молодец. Булды, икәү булды. Безнең вакыт шулай тиз бара. Нияз онытма үзеңнең эшеңне, чүлмәкне ераккарак куйсаң да була. Камилә, әйдә эзлә чүлмәкне. Соңара. Солга. Арка бар. Бар, арка. Әзрәк таякны суга. Сук. Арка. Сол якка. Sok. Оң якка. Sok. Сол якка. Sok. Оң якка. Сол. Таякны сул якка. Сол якка. Камилә безнең баш әйләнгән акырысы сул белән аңны бутый башлады. Оң якка. Таякны Сол якка керенгене. Һәм шулай торып безнең вакытыбыз бетте. Камилә, син өлгермәдең. Синең күзләреңне шишәбез. Ой, ярдәм итсәләр. Оп. Булды. Камилә, ничек булды уен? Кызык. Нәрсә савыр булды менә? Ничек сукканда менә, ничек или кайдыр барга куркынычмы? Күрмисең бер нәрсә дә һәм шунысы Кыйнрак булды инде. әйе. Менә көндәш команда безнең бик әзерләнеп торды. Камилә урыныңа бассаң ярый. Лиана иде алга. Куркасыңмы? Уйладыңмы инде миндә булса стратегия? Стратегияларым юк, чөнки мин үз командама ышанам. Алар димәк, аларның барысы аларның көченнән торачак инде, синнән түгел. Рөстәм Минханов әйткәнчә, без бергә, без булдырабыз. Менә хәзер карарбыз, ничек сез бергә һәм ничек булдырасыз икән. Әйдәгез, күзләрен бәйләйбез Лиананың. Лиана бер нәрсә дә күренмиме? Юк. Мин хәзер вакытны туктап торыгыз. Тигезләп куям 1 минутка. Әйләндерергә әзермесез? Алайса 1, 2, 3. Башладык. Сулга. Лиана, командаңны тыңла. Команда. Сулга, әйе. Юк, сулга бар. Арткарак бар. Һәм сулга, әйе, сук. Бер тапкыр булды. Лиана бер тапкыр диде. Син аның хәтле күп итеп сукма, син бит әзән генә көндәш команданы сугып атмадың. Әйдә, Рөстәм, яшер чүлмәкне әзерләнәбез. Аха, әзерләндек. Әйдәгез. Сулгарак бар. Сулга. Артка. Һәм шулай торып безнең вакытта чыкты. Ой, Лиана, саграк. Син бит әзән генә көндәш команданы харап итмәдең.
Нәрсә булды, күзләреңне салсаң була, чөнки безнең вакытыбыз чыкты. Син безне чилмәккә бер... Әле син аларны тыңладың? Бик күп Тавышлар ишетеп. тавышлар, буталдым. Ләкин мин барыбер Тырыштың инде син. тырыштым. Көндәш командага сугырга. Чилмәккә бер генә тапкыр тыйдың, ә көндәш команда 2 тапкыр шулай торып, әлеге турда да безнең Торнадо командасы җиңде. Ничек уйлыйсыз? Нигә сезне Лиана ишетмәде икән? Башка команда аңа ярдәм итте һәм бутады. Һәм без дә әйттек, һәм шуңа күрә ул буталды. Ә менә киләсе турда нишләячәксез? Без тырышачакбыз һәм алга барабыз. Менә карарбыз әле, сез ничек барырсыз икән, сезнең кәефегез төшкән микән, ничек уйнарсыз икән безнең киләсе турда. Хәзер барысын да белербез. Без киләсе турга киттек. Алдагы 3нче турда без командаларыбыз белән бергәләп чилмәк ваттык. Ошадымы сезгә? Лианага бигрәк ошагандыр. Әлеге 4нче турда без командалар белән бергәләп эстафетада йөгерәчәкбез. Шуңа аңлагансыздыр, әлеге турда бер кемне сайлап алырга кирәк түгел. Ләкин 1нче, 2нче, 3нче йөгерешчеләрне билгеләп алырга кирәк булачак. Тиз генә кагыйдәләрне әйтеп китәм, сезгә җайлырак булсын өчен сайларга ул кешеләрне. 1нче кеше кашыкларны эзли, 2нче кеше йомыркаларны эзли, 3нче кеше кашыкны кабып, йомырканы куеп, йөгереп килергә тиеш булачак. Сезгә әз генә вакыт бирәм, сайлап алыгыз әлеге кешеләрне. Булды, сез әзерме? Сезнең команданың кем булачак ул? Беренче Нияз. Нияз була, яхшы Нияз, биргә ки сездән аңлашылды. Син икәнең, мин сезгә күрсәтәм мәйданчыкны, сез анда барасыз, эзлисез кашыкларны. Кашыкларны эзләп табасыз һәм биргә кайтасыз. Ә икенче булып кем сездән йөгерә? Айгөл йөгерә сездән? Камиля. Сез киләсез, сез кайтып җитү белән Камиля йөгерә, мин әйткән җиргә йомыркаларны эзләргә. Ул эзләп таба һәм биргә әйләнеп кайта. Һәм сез кашык белән йомыркаларны бирәчәксез. Рөстәмгә һәм Лиянага, ә алар үз чиратында безнең флажокны әйләнеп килергә тиеш булачаклар. Кем беренче финишка килеп җитә, шуның командасы җиңүче дип табылачак. Сез әзерме? Кагыйдәләр бик җиңел. Димәк, уенны башласак та була. 1, 2, 3. Мәйданчык әнәндә. Яхшырак итеп эзләгез кашыкларны. Агачтан да карый аласыз. Әфәрин. Йомыркалар без әнә анда. Мәйданчыкта. Йомырка безнең әнә анда. Авызга кабасың һәм әнә анда йөгерәсең. Әнә теге агачта әйләнергә. Безнең Рөстәм беренче булып йөгереп тә килде. Лиана бер дә кайгырма. Ә кем җиңгәнен без тиздән беләчәкбез. Киттек. Командалар, сез шундый әфәриннәр, сез үзегезне бүген бик яхшы яктан күрсәттегез. Әфәриннәр, ләкин ярыш инде. Шуңа күрә уенның нәтиҗәсе дә булырга тиеш. 4 турда бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, безнең бүген Торнадо командасы җиңү яулады, әфәриннәр. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Арысланнар нишләптер бүген куркып калдылар. Ләкин сезне бер дә борчылмаска кушабыз сезгә, кайгырмагыз. Юк, без барыбер арысланнар булып калабыз. Шулаймы? Шулай тере уймак тапшыру ахырына да якынлашты. Достым, әгәр дә син, мин дә катнашасым килә дип утыргансың икән, безгә гаризаңны җибәр. Без син киләсе йынга чакырырбыз. Сезнең белән мин Фирүзә булдым. Һәм без сезнең белән сау булашабыз. Пока-пока.